Тукайның мин куеп куйган шагыйрә түгел, мин баллистикта, мин җәмәгать эшлеклесе, минем колагым күпне ишетеп, безнең күпне күрә дигән атаклы сүзләре бар. Әмма ләкин Тукай никадәр генә хаклы булса да, чыннан Тукай шундый булган, мин мәдрәсәне куеп куйган шагыйрь дип әйтерлек. Ул бүлгәләнмәде, чәчелмәде. Менә безнең булган мин үзем дә башкалар да без сәясәткә дә кирип киттек, тегендә дә кирдек, җәмәгать эшләрендә мәдрәс аларның барысында да азат иде. Ул үзенең бүтән потенциалын, бүтән иҗатын, бүтән белемен, бүтән рухын, бүтән хисен, бүтән фикерен шигырьгә генә бирде. Һәм шуңа күрә дә ул бүгенге көндә безнең иң мәшһүр шагыйрьләребезнең берсе.